Ваши услуги, они подходят под закон о самозанятости? Алсу Нугуманова үз мәшгульлек булып теркәлүнең нечкәлекләрен белү өчен эшмәкәрләргә ярдәм итү үзәгенә килгән. Яңаша ташламалы салым режимының үзе өчен файдалы якларын күрә ул. 2011 елдан бирле мин индивидуальный предприниматель, риэлтор булып эшлим. И соңгы вакытларда безнең налогларны бик арттырдылар, 40 меңгә якын елына мин түлим. Шуңа күрә мөмкинлек булган ишетеп, что мин могу стать самозанятой. Менә мин килдем белешергә. Самозанятость как раз. Үз мәшгульлек кешенең үз-үзенә эшләү ул, биредә ялланып эшләүчесе булмаска һәм әлеге кеше килешүләр нигезендә эшләмәскә тиеш. Үз мәшгуль кеше закон нигезендә теркәлгән очракта физик затлар 4%, ә юридик затлар керемнәренә 6% салым түли. Алар шулай ук табышка карап салына торган салымнан төрле социаль һәм НДС түләүләрдән азат ителә. Әгәр дә эшмәкәр хезмәт күрсәтсә, ул бу табыш турында мәгълүмат бирә һәм салым түли. Әгәр дә икенче айда ул башка шәһәргә ял итәргә китсә, аның табышы юк һәм ул салым түләми. Үз мәшгульлек буенча теркәлү процедурасы җиңел, моның өчен салым инспекциясенә барырга кирәк түгел. Телефонга минем налогым кушымтасын алу һәм үзең турында мәгълүмат җибәрү дә җитә. Интернеты булмаганнарга күп функцияле үзәктә дә теркәлү мөмкинлеге бар. Татарстан Республикасы буенча теләсә кайсы күп функцияле үзәктә махсус компьютер бар. Мөрәҗәгать итүче безгә килеп, салым түләүченең пароле һәм логин аша теркәлә ала. Налогоплательщик и регистрируется. Через приложение. Физик затлар үз мәшгульлек буенча теркәлергә уйласалар, телефоннан минем налогым дигән кушымтаны түләүсез үзенә күчереп, аның аша теркәлә ала. Моның өчен ИНН, фото, паспорт белешмәләре кирәк. Һәм үз мәшгуль буларак гариза язырга кирәк булачак. Әгәр дә салым органнарында шәхси кабинеты бар икән, анда гариза калдыру да җитә. Оставить заявление. Үз мәшгульлек буенча эшләрне туктаткан очракта да салым органнарына барырга кирәкми. Моның өчен смартфондагы минем налогым кушымтасы аша белдерү кәгазе җибәрү дә җитә.